8'de 100 мең сум акча бар. Сез кеттегез салонга, машиналарга. Mercedes Benz кирдегез, мен жыяна килдегез. Менә мин моны телим. Яхшы, синең бу бармы соң ди? Бабло. Моны алырлык. Бу бит 6 миллион, 7 миллион. Юк, минем 100 мең акчам бар. Бу бит инде смешно. Ну ничеген 100 меңгә. 100 меңгә бу яхшы бит сәпәттә килми. Мотоцикл турында әйтәсе юк. Ну син ничек аласың син 100 мең сум акчага? Mercedes Benz. Ну син ничек керәсең җәннәткә? Bir гамәлең юк, намазың юк, рузаң юк, закатын түләмисең, харам белән яшисең, Алла кушканча яшәмисең. Аллага ышан дип кенә әйтүемә котылырсыңмы? Котылып булмый. Әллә Иблис ышанмаган Аллаһ Тәгаләгә. Иблис ышанган бит Аллаһ Тәгаләгә. Син мине яраттың дигән. Калдыр мине дигән. Менә бездә бу яшибез бик күпләребез. Шушы Иблис мисалында ышанам Аллаһ Тәгалә. Гамәл юк. Иблисне күфрлеге нәрсә дә булды. Сәҗдә кылмады әтибезгә. Менә без бүген гамәл кылмыйбыз. Нәкъ шуны мисалда яшибез. И приитым җәннәт өмет итәбез. Җәннәт бит нәрсә дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Дорогой товар.